Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Һәм мин Алсу. Тау белгече Алсу. Сүз синдә. Бүген Япониянең иң биек тавы Фуджисан турында бераз сөйләп китәргә исәп. Фуджисан тавы безнең өйдән дә күренеп тора, тын җирдән дә күренә инде Фуджисан тавы. Менә бу рәсем башка менә Кавагучи-ко шәһәреннән, менә бу шәһәр инде Кавагучи-ко, шуннан менеп икенче таудан төшергән рәсем. Фуджисанга мин менгән идем 2016 елның июлендә. Анда башта автобус белән барып инде. Автобус 5-нче станциягә тип алып бара. Шуннан җәяүләп менәсең инде. Фуджисан дигәч инде бик дулкынланып көттем инде. Шундый авырдыр дип уйладым инде. Шундый авыр бугай. Бик күп укыдым да инде. Кешеләр авыр, авыр менә алмыйча төшкән кешеләр дә бар инде. Шундый озак менүчеләр дә бар инде. Кешеләр киштән менеп, анда өйләр бар бит инде. Шул өйләрдә кунып, иртән яңадан кояш чыгышына яңадан менәләр инде. Шулай кунып менәләр инде күп кеше. Шулай мин алай дип уйламадым инде. Болай үзем генә төнлә белән кичке 10-ларга килеп җиттем автобус белән. Шуннан 10-ларда менә башладым инде. Ничәнче метрдан менә башладың? Ул 5-нче станция ничәнче метрда? 5-нче станция 2300. О, шуңа 2300 хәтлек автобус белән менәсең. ой, аны белмәгән идем мин. Әйе. Күп дип белә идем. Түбәнрәк дип уйлый идем. Юк, Шундый юк. 2000. 2300 хәтлек автобус белән. Ә бит әле анда быел ниндидер план төзегәннәр. Ну, киләчәккә инде план, анда трамвай җибәрергә дип. Шундый планнары бар. Шуны астан ук шул 5-нче станциягә трамвай йөри торган итеп ясарга дип шундый яңалык чыккан иде. Каршыда чыкканнар инде. Яңадан юллар бозыла бит дип инде менә табигатькә зыян килмиме соң моның белән дип җирне яңадан төзергә Әй, кирәк инде. Анда машина юлы да бар. Яңадан юлны ясарга туры килә бит инде агачларны кисеп. Күп кешеләр каршыда чыкканнар инде. Бу бит инде всемирное наследиегә кергән Фуджисан тавы. Төнге 10-ларда менеп киттем. Шулай төнлә белән менә тиз-тиз мендем инде мин. Шулай мин соңга калырмын микән, мин белмим бит әле ничек анда нихәтлек менәсе. әй. Менеп җиттем мин сәгать 2-гә. Кояш чыгышын карарга дип мин кояш чыгышы бит инде сәгать әле 6-ларда гына. Әйе. 4 5 сәгать, әйе, 4 сәгатьтә. Әйе, мин 4 сәгатьтә менеп җиттем. Анда шундый суык, оказывается, шундый суык инде. Кулымда перчаткам шундый юка. Миңа беркем менә үзем өйрәндем инде югыйсә. Әйе. Тонкысларына хәтта өйрәнмәгәнмен. Шуңа да җылы киенергә кирәк икәнен. Курткаларым да бар иде, 2 кат. Менә кулым üşüде шундый инде. Иң беренче чиратта анда җылы чәй саталар автоматта. Шул җылы чәйне алдым, кулымны җылытам инде. Ул гына чыдарлык түгел, шундый суык инде, минус булгандыр. Ибрәби инде теге ни җылыткыч бирде, Кайр. Бар бит әле. Әйе. Җылыткыч. Әйе. Шул Әйе. шул җылыткычны миңа бирде инде. Җылыткыч ком. Ком дим мин. Җылыткыч комай, аны Капчык. селкеп җылына башлый инде. Ком капчыгы. Ком капчыгы, әйе. Шуннан мин йөрдем. Гел утырып кына торсаң, тагын да туңасың. Әйе, хәрәкәт итте. Кояш чыгышын көтә, шундый арып беттем инде. Мен тизрәк чыгамы, тизрәк чыгып китер идем дип инде. Шундый суык булды, шуңа тек менә исемдә калды инде. Шуңа тек тиз менгәнмен мин. Менгәндә кешеләр дә бар индеме? Менгән. Әйе, шундый кеше күп менә инде. Группаларда менә аларны уза менәсең инде. Алар группалар шундый әкрен менәләр. Әйе. Керергә урын юкмы ни менә керерлек берәр? Алар забронированный бит. Әйе, кереп булмый индеме? Юк инде, Гел кереп. урамда. Юк, урамда инде, әйе. Кояш чыкканын карадым да чыгып киттем Әйе. инде. Шундый бик матур инде. Шундый йөрәк формасында чыккан фотоаппарат белән төшергән рәсемем. Шундый матур иде инде. Төшеп киттем, төшкәндә шундый төшәсең, анда төшкәндә икенче юл белән төшәсе икән. Менә зигзаг белән төшәсең, зигзаг. И шундый аяклар нитә инде, комнар тулы аякларга. Шул шлак инде. Ул Фуджисан бит инде вулкан, элек аткан булган, Әйе, әйе. янганнан калган шлак инде анда. Төшү юлы җиңелрәк. Төшү юлы шундый зигзаг белән анда үзләренең ниндидер мини тракторлары бар аларның. Өскә хәтлек менә торган. Шул юлдан менә икән. Төшү юлыннан. Ашамлыклар ничек ташлыйлар анда? Ашамлыклар шуның белән ташыйлар менә шул трактор Шул белән. трактор белән, ниме?
Bütün aýberler kıybat, sular Kıybatıra. kakaranda kıybat. İň kıybat tualet şunda. Oo. Japonya'da tuvalet Japonya'da bir burçlay tualet. bitmiyor. Yani tüyle tuvalet görgenim yok. Tavada ne tüyle Eýe. öyle. Ulaqta Evet, olsun tuvaletlerin indi. kıybat eýe. Çista. Kirlilik indi. Şimdi motor düşürgensin. Senin resimlerin birisinden motor şunday. Bir Evet. motor çıkan şunday tüssü motor anlayayım mı? Nindi tüstü beytirsin bana. Ekeme. Zenger tügel. Şol tegen iler. Bulutlar. Kir. Ey bulutlar hem tuman. Tuman ime. Tuman dik bu. Tuman ey. Bir tılsımlı şunday. Bu irtiye bilen bulayın şunday mine. Irtık sen şunday motor bulat. Tuman. Bulutlar dingizi de bulali. Lar dingizi. Şunday motor bulat. Sen şunday kıyı kız. Bir özün şunda barıp git. Şunda bar indi mi? Kız başın bilen. Atan kız başın bilen indi kıyı. Yerlerde yok bu kıyılık. Aferin. Rahmet. Bir kızıklı buldu. Bizne Uji tağına kadar alıp mendin. Hazır tağdan düşeyik. Tıştı gaye. Tışkeş. Tağlardan düşüp. Yaňa haberlerge küçük. Siz yaratgan iş tabağız. Hem turmuşağızda bir künde işlerge tur kilmeýşek degen meşhur bir eýtim bar. Demek, eger yaratgan işigizni tapsaňyz, siz işlegen kibik tuyulmaz. Sizge işlegen kibik tuyulmaz. Gaýbyr video, oyun, jan atarlary üçin hyýal işi, Nintendo kibik kompaniýada işlep kileşek oyunlaryň ýasarga mümkin. Ýaňa suraşdyruw netijeleri boýunça bir köp ata-analar hem ebi babaylar balllarının hem onuklarynyň oyun kompaniýasynda işlewin tililer eken. Nintendo. İşten var mı Nintendo? Ýok, işgem ýok. Oyunlar var bit. Nintendo ýaxşy iş uruny bularak abruý kazangan bir iş, bir kompaniýa, holding. Ana şonda ýangalyk birinçi ýangalygybys. Nintendo oyun bulaýynda mine bu oyunlar var bit. Game dilleri şol Rehat kompaniýa. eken. Rehat iş. Kızıklı iş. Kızıklı hem anın janatarları var bitinde. Tegi Mario, şunday türlü oyunlar var bitende. Kiçkine wagtda bar ýemem näde. Häzirleýän. Birnindi hyýalymda ýok edi. Kiçkine wagtda ýöýeme. Men kiçkine wagtda okutuşy bularga tüýdüm. Nigedir? Şol tegi eniden görüpdir indi. Eni okutuşy bulgaç, tegi kurganny bilgenni. Ýok gaýbirleri bit kosmonawt bularga tüýüm, pilot, Ýondy. şunday Bul eken. jetmeslik anday hyýallar ýok edi. Ýok edi men isleýim, tau bilgisi bulup. Ýok. Hoydanda Tatarstanda diýme tuptury ýollarda, tau Başkyrtystan bolsa ýary ýanda tawlar bar Tatarstanda tüzlükde. T harfinde işledik. Görgen ýok. Tatarstanyň iň beýik jerini bilesizmi gaýda ekenin? Oznakayda. Äýe, Şatır taw. Şatyrtawda, äýe. Neçe metr? 121 miken? Şol direými? 300. Bire baýmy? Müňen ýogaly. Men oznakayda bik bile bitirmeyim hamanda. Anda Ol ýok ikinçi ýok bitindimi bizge? ýok aý. Anda dilerde, süýlemlerde ikinçirek tügülmi? Seniň dialekt. Ozan. Ozan dialekti. Mine bizni gorawçylar aýtsin, biz indi dialekt bilen söýleşebiz. Seniki sobadyr indi. Sobaga gaýtgan wagtda, kiçkine wagtda indi. Ne digen edim? Opayım digen edim indi. Nige kiçkine bola minden kiçkine bolaýga. Bütün işlerini tutatpayım, niçik külmeler yani men indi nige gülesiz deminde mine şunu güldüler indi meňe. Niçik indi seňa opayım diýsin? O bitsinden kiçkine indi işleýinde şunu güldüler indi. Eni keşke desin, eni keşke de opayını. Keşke Biz opayını zor kişiga opay diýibiz. opay diýiz biteni opay. Opay da diýmeýiz biz. Opay diýiz heme. Opay. Yok, opay diýip söýşeler indi. Men hazır wagtanyşlar bilen herip opay diýmişe opa diýminde. Gel opa. Аны öýrenesim kile menim. Mine Tatarstanda nindi raýonda nindi sözler, aýyrmyşalyklar. Kükeyi de bar, yumurkası da bar, emem ne? Şirlim, awurtamny da mine. Bizde şirlim Eýe. üstleşmeler bir sobaýagynda. Eni meni oňlamy, şirleme diýip eýdesen oňlamy mene şunu. Mine ikinçi türlü ol şirni mine neçekdir? Şir diýip eýteýin, şir diýip Şir oňlaýar. koyda eýteler. Şol ýagyndan ne? No oktanyş diýmesen indi. Men Eýe, ýoklara şirlim diýip söýşeler. Awurtam diýmeler, awurtkanny ol mine berildi, awurta. Şu wagtda awurta diýler. Bulay tomagym awurta eken indi, şirliyim, men şirlep duram hale mine. Başym awurta şirliyim. Soba ýagynda awurtam diýin, diými? Eýe.
Әйе. Тагы ни ишеткәнем бар. Савыктымы, савыктымы? Әйе, Савыктымы терелде дигәнне әйе, аңлап. терелдем, әйе. Аңламаган идем аңа. Ишеткәнем юк иде. Савыктым сүзен. Менә бит әле тикшергәннәр, соңгы тикшерүләр күрсәткәнчә, Япониянең 1729 җирле муниципалитетының 744-нде 2050 елга кадәр халык саны кимү сәбәпле юкка чыгарга мөмкин. Бөтен муниципалитетларның 40%-тан артыгы дигән. Бу бик зур сан Яртысы, бит инде. яртысына Артыгы диярлек якын бит бит инде, инде. 40%-тан артык юкка чыгарга мөмкин. Ничә ел калган димме? 20 ел, Әзрәк калган 25 ел калган. 50 елга, ди, 50 елга чынлап дөрес микән бу хәл? Бу Япониянең һәр төбәгендә төрлечә. Бигрәк тә төньягында хәл аеруча кискен. Төньякта урнашкан Хоккайдо утравында 117 муниципалитет юкка чыгарга мөмкин. Шулай ук Тохукуда 165 муниципалитет юкка чыгарга мөмкин икән. Бу иң зурысы инде. Япониядә иң зур Жер тетрәү куркыныч. булды бит анда. 2011 елдагы жер тетрәү, цунами булган. Токио урнашкан Канто өлкәсендә дә 91 муниципалитет юкка чыгарга мөмкин икән. Ышанырлык түгел, шулай микән? Шанырлык түгел әйен, шулайдыр. Менә шуның өчен бит инде Ишимару-сан, Ишимару әфәнде. Авылларга таратырга име Әй, кешеләргә. авылларга таратырга ди бит инде. Аларның да җанланып китүләрен теләй. Шул юкка чыга торган. Юкка чыкмасыннар иде инде. Менә хәзер 9 миллион буш өй аңлашылаймы, кайдан килеп чыккан. Барысы Моттайнай. Барысы да бер-берсенә бәйле, менә бәйләнеп бара, менә шулай юкка чыгу дию белән 3 һәм күбрәк балалы гаиләләргә университетта бушлай уку биреләчәк. Хөкүмәт 2025 елыннан башлап 3 яки күбрәк балалы гаиләләргә университет түләүләрен бушлай ясарга уйлый. Мондагы максат белем чыгымнары авырлыгын киметеп, гаиләләргә күбрәк бала табуны җиңеләйтү. Хәзерге вакытта еллык кереме бераз ким булган гаиләләргә болай да бар иде бу ярдәм. Еллык кереме әз булган, 4 миллион йеннан ким булган гаилә, 26 мең доллар дан ким булган аиләләргә ярдәм бирәләр. Болай да бушлайга укый ала балаларын. Хөкүмәт туучыларның кимүенә каршы тору чарасы буларак бу ярдәмне киңәйтәчәк. Керем чикләве куймыйча, 3 бала һәм күбрәк булган гаиләләрнең бар балаларын бушлай укытачак. Сән кирәк иде мондай. Һәм дә Япония политикасына карале син шундый дөрес эшлиме? Халык санын болай гына арттырмый, Укымышлы. укымышлы кеше санын арттыра, әйе. Шәп яңалык. Мондагы яңалык әле ул бер артлы тутырга кирәк. Шул ук бер үк вакытта укырга тиеш икән. Колледжга керә бит инде, әйме? Колледж 3 ел, университет 4 ел бит инде, менә 7 ел, әйме? Бер артлы тудырсаң 2 ел ара белән. Ул вакытта барысында бушлайга укытырга буламы? Беренче, икенче була, өченчесе бәлкем 1-2 ел җитешә бугайдан да. Талиягә әйтерсең. Әйттем, эшне бер табырга кирәк икән. Ул уйлап эшне итте инде. Менә бит инде көн ел сайын экзамен бирәсе була икән дип инде теге. Жүкен. Мәктәп рәттән табасы була инде эшне. Эшне бер артлы табып куя, менә соңга калмыйча, әйме? Соңга калмыйча яшь чакта табып, менә 25-тән башлый бит. Шундый әйбәт яңалык. Оныклар күрергә язсын, оныкларына. Амин, амин. Бәлки уен өенә керер компаниясына. Амин. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Кара бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Кайдан караганыгызны да языгыз. Лайк куярга онытмагыз. Һәм безнең каналга язылыгыз. Алсуның каналына да язылыгыз. Шулай ук безнең видеоларны дусларыгыз һәм туганнарыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле сау булашабыз. Сау булыгыз.